Oppak altın jırlarımны jırlamыйм данлык өчен. Jırlayым алтын илем өчен, үз туган халкым өчен. Саф көмеш тик jırlarымны jırламыйм алтын өчен. Jırlayым тик саф көмеш тик, саф йөрәк халкым өчен. Яшь чагым, алтын чагым, ялкын чагым булсын фида, халкым алдында минем биргән таза антым өчен. Мәгълүм булганча, быел Шәйх Бабичка 125 яшь тулган булыр иде. Шәйх Бабич татар һәм башкорт халыкларының күренекле шагыйре, күренекле шәхес, сәясәт әһле һәм шул вакытта менә төрки дөньяның да бик зур бер шәхес вәкиле. 24 яшьлек шагыйрьнең мирасы, иҗаты бүген татар тарихында, татар әдәбият тарихында үз урынын алырга тиеш. Аның якташы буларак та мин әле аның авылдашы да һәм төп өйрәнүче, галим, тикшерүче буларак та әлбәттә шуны раслап әйтер идем. Шәйх Бабичның урыны, аның тоткан роли татар әдәбиятында, татар дөньясында бик зур әйтүемчә. Һәм Тукайчы буларак та, шул вакытта Ибраһимовның, Галимҗан Ибраһимовның, Мәҗит Гафуриның төп каләмдәше буларак та, ул әлбәттә иң элек татар шагыйре. Шуңа күрә Казан аны үзеннән ярак җибәрергә тиеш түгел. Менә бу китапның басылып чыгуы, ул казаныш безнең өчен бүген. Чөнки менә бу китапта Бабичның иң төп әсәрләре кирде. Моның өчен мәгълүм булган бөтен әсәре кирип бетте диярлек. Һәм моның бик зур фәнни аппараты бар. Бу фәнни аппаратта менә бу текстларда, аңлатмаларда, искәрмәләрдә Шәйх Бабичка бәйле бөтен фактларда диярлек тәкъдим ителде. Шуңа күрә менә бу китапның кыйммәте тагын шунда, Шәйх Бабич турында мәгълүмат бик күп монда. Укучылар бу шәхеснең бар асылы белән дә, аның язмышы белән дә кызыксыналар икән, әлбәттә, менә бу басманы алып укырга тиешләр.